Татарстанның ветераннар, пенсионерлар иҗтимагый оешмасы төзелүгә 35 ел тулды. Шул уңайдан Габдулла Тукай исемендәге Татар дәүләт филармония сәхнәсендә тантаналы чара узды. Тулырак алдагы язмада. Ветераннар оешмасы республика язмышына, аның иҗтимагый тормышына битараф булмаган өлкән буын кешеләрен берләштерә. Безнең оешма 87 елда бирле үзенең эшен алып бара, 35 ел быел. Менә быел да безнең бөтен делегацияләр бөтен районнардан килделәр. Алар тәңгәсез калып безнең ветераннар. Алар тормыштан ем тәүп, тәм табып яшәгән кешеләр алар. Алар күңелсезлеккә бирмәскә тырышалар. Хәер, аның өчен күңелсезләр өчен дә, күңелләр өчен дә чаралар безнең сәбәпләр бик күп инде. Мәртәбәле кунаклар арасында республиканың дәүләт советы рәисе Фәрит Мөхәммәтшин дә бар иде. Парламент җитәкчесе бу очрашуга имтиханга килгән кебек әзерләнүен искәртте һәм Татарстан иҗтимагый тормышында ветеран оешмасының зур ролен билгеләп үтте. Бүген республикада 900 меңнән артык өлкән кеше яши. 35 ел вакыт эчендә ветераннар советы республиканың иң абруйлы иҗтимагый оешмаларының берсенә әверелде. Районнарда һәм шәһәрләрдә 55 җирле совет төзелгән.